Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar. Şuшы кыска гына дәрестә инде якынлашып килүче Рамазан айы турында, бигрәк тә уразаның үзенчәлекләре турында, кайбер төшенчәләр турында, кайбер сүзләр турында сүз алып баралар. Менә шуның беренчесе ул ураза сүзе. Ураза инде ул гарәпчә савым дип атала. Савым. Савым ураза, ягъни аның лексик мәгънәсе була һәм аның шәригать мәгънәсе дә була. Менә лексик мәгънәсе савым дигән сүзнең лексик мәгънәсе ул берәр нәрсәдән ерагаю, читләшү, берәр нәрсәгә каршы туру дигәнне белдерә. Берәр нәрсәдән ерагаю, каршы туру. Менә мәсәлән Аллаһ Тәгалә Мәрьям турында булай дип әйткән. Мәрьям сүрәсе 26-нчы аят. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аузубиллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инни назарту лир-рахмани сауман. Шын барлыкта мин Алла ризалыгы өчен һич кем белән дә сөйләшмәскә нәзер әйттем. Шуның өчен дә бу көндә һич кем белән сөйләшмим дип аңлатыла. Ягъни саум дигән сүз менә бу аятта берәр нәрсәдән ерагаю, берәр нәрсәгә каршы туру, ягъни Алла ризалыгы өчен дип сөйләшмәскә нәзер әйттем. Менә бу лексик мәгънәсе. Икенчесе уразаның шәригать мәгънәсе дә була. Ягъни шәригатьтә савым дигән сүз ул ураза тотучы кешеләрнең үзләренең таң атканнан алып кояш батканча кадәр ашау-эчүдән һәм җинси якынлыктан тыюларын белдерә. Кояш таң атканнан алып кояш батканча кадәр инде ашау-эчүдән тыюлу. Һәм икенче фәҗр дигән сүз бар. Икенче фәҗр ул ягъни таң атканнан алып. Таң ата икән, икенче фәҗр җитә. Ягъни ул имсак вакыты. Гарәп телендә имсак ул үз үзеңне тыю дигән мәгънәне белдерә. Үз үзеңне тыю дигән мәгънәне белдерә. Имсак вакытында ястү намазының вакыты инде чыга, иртәнге намазның вакыты керә. Иртәнге намазның вакыты керә. Менә шушы вакытта сәхәр ашалып бетеп, ураза инде башлана. Моннан соң ураза тотучы кеше үзен ашаудан да, эчүдән дә, җинси якынлыклардан да тыя. Кояш баткан вакыт ул ифтар вакыты була. Кояш баткан вакыт ифтар вакыты була. Бу вакыттан алып ураза тоткан кешеләр өчен тыелган нәрсәләр инде рөхсәт ителә. Һәм акшам намазы вакыты да кергән була. Менә кояш батты, ураза тоткан кешеләр алар ашау-эчүдән үз үзләрен тыйдылар, кояш батты. Менә бу тыелган ашау-эчүне инде рөхсәт, ашарга һәм эчәргә рөхсәт ителә. Җинси якынлыклар тыелган иде, кояш батканнан соң менә булар рөхсәт ителә. Менә имсакның капма-каршы сүзе инде ул ифтар. Имсакның капма-каршысы ул ифтар. Бер дә ураза тотмау да ифтар дип атала. Бер дә ураза тотмау ифтар. Һәм уразадагы кешеләрнең кояш баткач авыз ачулары да шулай ук ифтар була. Менә ураза тотканда уразаны бозарлык берәр нәрсә эшләү дә ул ифтар була, ифтар санала. Менә ураза тотасың, берәр инде ураза тотарган, уразаны бозарлык берәр нәрсә эшлисең икән, син ифтар кылдың, ягъни ифтар сүзенә шушы сүз как раз шуңа керә. Ифтар кылган кеше дә уразаны бозган нәрсәләрнең һәр кайсысы да инде муфтир дип атала. Рамазан айын шәһри сыям дип әйтәләр. Ураза бәйрәмен тыелган вакыт тәмамланган күрә Гыйдул Фитр. Гыйд ул ягъни бәйрәм. Ураза төгәлләнү бәйрәме дип атыйлар. Гыйдул Фитр. Менә шундый берничә сүзләрнең аңлатмасын сезгә бирергә тырыштык. Савым дигән сүзнең имсак вакыты, ифтар вакыты һәм Гыйдул Фитр
yani ураза бәйрәме дип мәгънәсе, шәһри сыям, шулай ук шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Тәала безгә барчабызга да ураза тотарга мөмкинчелек бирсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.